Шушы көннәрдә, әгәр исән булса, танылган журналист, мәдәният белгече Зинфира Гыйлметдиновага 55 яшь тулыр иде. Туган көнне багышлап, туган ягы Теләче районының Балыклы авылында иске алу кичәсе узды. Син мәңге безнең йөрәкләрдә дип аталган чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Ихлас, ишкерсез, күңелләрнең әллә нинди генә кылларын кузгалтып, кайта-кайта искә алырлык итеп үтте Балыклы клубындагы кичә. Зинфирада күп кенә ирләрдә булмаган акыл бар иде. Күп кенә ирләр аның иш нәрсәне аңлап бетерә алмый торган әйберләрне Зинфира аңлатып, әйтеп, киңәшләр бирергә мөмкин иде. Ул минем шундый дустым иде. Тәүлекнең кайсы вакытында гына шалтыратсаң да, аның белән киңәшләшеп, аңлатышып буладыр. Әлеге кичәне оештыруда башлап йөргән Мортазинар гаиләсе Зинфира Гыйлметдинованы киң күңелле, әмма күңеленә теләсә кемне якын китерми торган, һәр вакыт ярдәмгә әзер дус, сердәш иде дип искә алды. Сәхнә түренә Зинфираның кочагында үстем дип Роберт та чыкты. Ул мине иң яшьтән белә, мине туганнан ук белә дип әйтсәм дә дөрес була. Зинфира Гыйлметдинованың туган авылында иске алу концерты оештырырга дип, аның белән бергә укыган ахирәте Нәфисә тәкъдим иткән. Ул бик яхшы укыйдыр. Җиңел генә, яхшы гына, дәртле итеп спектакль куйганда инде безгә бергә куйды инде. Туфан Миннуллинның спектаклендә уйнадык. Без авыл җегетләре дип инде. Бик яхшы гына уйнады ул анда, искитәрлек инде. Бер-безгә мин татар телен бик белмим инде. Русча укыган инде. Шуның өчен ул миңа бик булышадыр. Гомер җир була ала ул, таба алсаң үз киен дип язып куйган булган Зинфира гаммәви аралашу сәхифәсенең керешелешенә. Әлеге канатлы сүз белән килешми мөмкин түгел. Әйе, гомер җир була ала, әмма аның гомере иң матур җирендә üzелгән җиргә әверелде. Талантлы кеше, сәләтле кеше иде, үзенең нәрсәгә кирәклеген, нәрсә кирәклеген белә тормышта. Шуңа күрә кызганыч, әлбәттә. Бу тормышның рәхәте бар, михнәте бар. Без аны беренчектә аңа каршы килә алмыйбыз. Барыбыз Аллаһ Тәгалә карамагында. Әмма дә ләкин инде бер күңеленә китеп, күңелгә авырлык салып китте Зинфира, ул мөхмәхтә булсын. Зөфәр, Зәйнәп, Зинфира зәңгелдәп торган исем ияләрен язмыш институтта таныштыра. Яшьлек елларындагы истәлекләр иң кадерлесе була шул. Гомер буе сине озата бара. Зинфира бер ара Зәйнәп белән Зөфәр төркемендә алып баручы буларак та эшләп ала. Аңа кадәр Мамадышта, аннан Фердинанд Сәләхов концертларын алып бара. Аннары эстрада сәхнәсеннән төшеп, журналистика сәхнәсенә күтәрелә. Мәдәни вәзгыятьне Зинфира югарылыгына җиткереп язган каләм тибрәтүчеләр юк шул, кызганыч. Нәкъ шул сәхнә журналында Туфан абый Миңнуллин белән бергә эшли. Мин мәсәлән үзем әтисез үстемәйме 6 яшьтән. Шуңа күрә миңа да менә ата иде ул. Менә шул хәтлек менә өйгә кайта торган, менә безне гел саклый торган. Сеңлем, сиңа журналда эшләргә түгел, сиңа берәр район җитәкләргә кирәк дип Туфан Миңнуллинның Зинфирага биргән бәясен искә алу кичәсендә катнашкан Данил Салихов искәртте. Сүз уңайыннан шунысын да әйтеп үтик. Тиздән Туфан Миңнуллин фонды ачылу тәкъдир ителәчәк. Аны гамәлгә куюга Зинфира Гыйлметдинованың да өлеше кергән. Кайда гына эшләсә дә, һәр вакытта да безнең милләтебез, халкыбыз күңелендә сакланырлык булды. Менә дөресен генә әйткәндә, ул бит инде шушы авылда туса да, ул дөресен генә әйткәндә Какушкинада укыган, Какушкинада яшәгән, әмма ләкин аны туган авылы ничек иттереп халкы кабул итте. Ул монда кайтып, һәр вакытта да менә чишмәләрне чиштатып, шул вакытта туган авыл, киндек каным тамган җирем дип, шушы авылда да үзен танытып өлгергән кеше. Чыннан да Зинфираның игелекле гамәлләре онытырлык түгел. Ул әле дә май кояшы кебек елмайган килеш хәтеребездә яши дип уртаклашты рәхмәтле якташлары. Һәр вакытта аралашып, күрешеп яшәде. Авыл халкы белән, район халкы белән төрле чаралар оештырганда, сабантуйлар булмасынмы, башка халык җыеннары булмасынмы, һәрберсендә катнашты. Кайтты вакытлары булганда чакырып та кайтара идек. Һәм
Авылда бит инде аның сораулары була, киңәшләр кирәк була. Һәрберсе менә халык белән бергәләп, урталап, булган танышлар аша дип әйтсәк тә бик дөрес була торгандыр. Тормышка ашырга әлбәттә ул ярдәм итте. Без аның белән аралашып тордык. Ул инде һәрвакытта да менә әгәр син җирлек ашчы буларак та яшь килгән кеше ди, берәр нинди ярдәм кирәк булса, һәрвакытта да миңа шалтырат, мине һәрвакытта да белдереп тор, нинди яңалыклар, нәрсә хәбәрдар булып торган ди. Ярдәм кирәк булса, һәрвакытта да миңа аралаша аласың. Вакытта хәбәргә чыгып, мин сиңа ярдәм итәм дип торды инде ул. Искә алу кичәсе «Син мәңге безнең йөрәкләрдә» дип аталган иде, ә йөрәгендә йөртә белгәннәр нечкә күңелле була. Миңа бик җитми ул. Ул минем туган апам кебек иде. Һәрвакыт ул миңа үзенең киңәшләре белән һәрвакыт ярдәмгә килеп торган кеше иде. Республика күләм мәдәният дөньясында Земфира хәбәрдар булмаган мәгълүмат, ул танымаган артист мөгаен булмагандыр. Озак еллар Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең матбугат үзәге җитәкчесе булып эшләде. Абруйлы журналлар аша сәнгать әһелләрен барлап торды. Ятимнәргә багышланган тапшырулар әзерләп күрсәтте. Артистлар, журналистлар белән табигатькә сәяхәтләр оештырды. Казан мэриясе милли бүлегенең исемен җисеменә туры китерә генә башлаган иде дә китеп барды. Кешене тулысынча онытып булмый. Иртәме соңмы, аның белән булган хатирәләр калкып чыгачак, эчеңдә яңадан кисә торган тойгыны тоячаксың дип искәрткән бер язучы. Земфираның дуслары әнә шулай хатирәләр тулы сүзләрен зал түрендә утырган Мәймүнә апага да атап сөйләде. Һәр кемгә мең рәхмәт. Мин бу әйберләрне көтмәгәнем, бу кадәр кеше үләдә бетә дип уйлаганым. Менә минем балама әле яшәү бирделәр дип әйтим. Менә миңа яшәү бирделәр булар. Яшәргә көч алган Мәймүнә апага Теләче районының күренекле кешеләренә багышланган музейны да күрергә язсын. Кешене бит өмет һәм хәтер яшәтә. Земфира үзе дә усал дөньяны яратып яшәде. Эй, усал да икән бу дөнья, утларында яндыра да икән, туңдыра да икән бузында, тик утына салып яндырса да, бузларында калып туңдырса да, һич туйдырмый икән бу дөнья. Ник туйдырмый икән бу дөнья? Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.